Сәлем дуслар, эфирда яшьлек тавышы. Һәм аны яңратучылар белән сезне мин Мөнир Рахмаев таныштырам. Моңа өстәп җырчылар белән батырлык, үзләре горурланырлык эшләр турында сөйләштем. Хәзер сезгә дә җиткерәм. Киттек. Хит парадыбызның кагыйдәләре шундый. Тавышларыгыз җитмәү сәбәпле бер резидентыбыз белән саубулашабыз. Ике йөрәк бүген бергә, тибә башлый торган көн. Тормышны дәвам иттереп, яшь гаиләдә туган көн. Туй, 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 бүген бездә туй, гөрләп тора кызыл туй. Акыллы кияү егетле, уңган шибәр кызлы туй. Туй, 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 бүген бездә туй, гөрләп тора кызыл туй. Акыллы кияү егетле, уңган шибәр кызлы туй. Яңа җыр көтәсезме? Мин әзерләп куйдым. Әйдәгез бергәләп карыйк, тавышлар юлларга онытмагыз. Жаным, соңгы хатны йылый-йылый әрнеп язам. Сине шашып сөюләрем булды микән минем хата. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле миңа кыен, unutma sen meni bari. Min bit seni izlab siyam, bo'lsang da sen chitning bari. Sen baxtli menga qiyin, unutma sen meni bari. Yanashingdan bora olmayman, sen meniki bulmaganга рәхәтләнеп кыша алмыйм. Онытылып яратсам да, мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле миңа кыен, онытма син мені бары. Теләгәндә күрә алмыйм синең назлы күзләреңне. Синсез яшәү түгел, белмим озакка түзәрменме. Мин бит сине эзләп сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле миңа кыен, unutma sen meni bari. Min bit seni izlab сөям, булсаң да син читнең бары. Син бәхетле миңа кыен, unutma sen meni бары. Син бәхетле миңа кыен, unutma sen meni бары. Unutma sen meni бары. Ринат Бадретдиновның горурланырлык эшләре күп. Ләкин ул бик тыйнак егет.
үзем бергә җиткән дип елмайды ул. Эй үрнәгем дип җырлаучы егет өчен 1320 номерына 094 кодын юллагыз. Кайттым тагын, бик сагынып бала шакларны. Шаулап турсын, һәр чак синдә тормыш, сүндермикче мишләү шакларны. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем. Синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем. Синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Үрнәк авылында туып үстек, шуңадыр да моңлы җырлыбыз. Сагышларны бассын әле менә безнең шушы моңлы җырыбыз. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем. Синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Авылдашлар хәл белешеп торыйк, ешрак кайтыйк туган якларга. Авылыбыз урамында калган, сагындырган бала чакларга. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем. Синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Әй үрнәгем минем, газиз туган авылым үрнәгем. Синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Әй үрнәгем минем, әй үрнәгем. Синнән матур гүзәлрәк җирне мин бер байларда да күрмәдем. Илнур Мусин өчен үз гомерен кызганмыйча башкаларны коткарган кеше герой. Ләкин бүгенге көндә ул үзен герой дип атамый. Горурланырлык эшләр мине алда көтә, ди җырчы. Başımdağı fəriştə Minə bir gündəşdi Zanya yürümedi Ütkərmə vaxtını boşqa Eyləndirmə qışqa Ömür qısqa bir Bulğan bar köşümnü jıyıp Yat buylarını tıyıp Balğamı tılam
turmuşqa, tugel salqın qışqa, yazğa yol alam. Qışlar birde uçmas ide, jirde yürür ide, qurqsa biyekten. Bular birer ele deyip, bir joy çıgar deyip, ko'p vaqt o'tgan. Aytma qo'limdan kelmas deb, xayolim sunmas bidi yashim umidda. Olda vaqt yo'li jita sezam, men ishonam bilem, sag'ishlar o'tar. Aytma qo'limdan kelmas deb, xayolim sunmas bidi yashim umidda. Olda vaqt yo'li jita sezam, men ishonam bilem, sag'ishlar o'tar. Türlü sınav birede, üzgelendim köyde, mutlarga kirdim. Kullarını kısıp yuduruk, yaşim meni yuqa dip sırav birdim. Bulgan bar köşümne jıyıp, yat uylarına dayıp, balga umıtılam. Matur bəxtli turmuşqa, tugel salqın qışqa, yazğa yol alam. Bidi yashim umidda. Olda vaqt yo'li jita sezam, men ishonam bilem, sag'ishlar o'tar. Bulgan bar ko'chimni jiyib, yot uylarni atayib, balga umitilam. Matur baxtli turmuşqa, tugel salqin qışqa, yazğa yol alam. Matur baxtli turmuşqa, tugel salqin qışqa, yazğa yol alam. Хит парадыбызга яңа гына килеп кушылса да, Филюс Бөркет югарыга омтыла. Аның беренче булуын теләсәгез, 1320 номерда 095 кодын юллагыз. Явазлык күздә юк, җанарны үдә
Егетлек гасырлардан килә. Күңелемдә минем рухи гөреш яши. Иреклеккә байлык һәм гаилә бәхете. Аңла мине иркем, сөйгелем син аңла. Яратам бәлки ай нурлары чакыра. Балаларны сөеп, янәшәдә булып, тормыш авырлыгын шишеп яшим мин. Азатлык сөючән хыял диңгезендә бөркет кебек күккә очар идем мин. Саф бәхет миннән бәгырем сорама. Киң иреклегемне зинһар бәйләмә. Кыргый бүре халкы миндә гел яши. Бөркет кебек җаным күкләргә үрли. Күңелемдә минем рухи гөреш яши. Иреклеккә байлык һәм гаилә бәхете. Аңла мине иркем, сөйгелем син аңла. Яратам бәлки ай нурлары чакыра. Саф бәхет миннән бәгырем сорама. Киң иреклегемне зинһар бәйләмә. Кыргый бүре халкы миндә гел яши. Бөркет кебек җаным күкләргә үрли. Менделеев таблицасын açmadım. Amerika'ны da açmadım. Lakin Kazan muzika külliyatında hem konservatoriyasında yaxşı gına bilim topladım. Менә моның белән гырурланам, диде Рафаэль Якупов. Җырчы өчен 12 номерына тавышлар юлламый калма. Eyvallah, marğasındır indi kirib çeyişib ha. Rahmat abiyim, hazır kirem. Abi şeylerin bik tetemni. Ama da lakin abi babay bana bir kengar biri selesini karışın. Bir kızga aşık buldum bir. Bilmem indi ko'nglim torta mena şuna. Alla Qozonlara gana barıp qaytınmasın. Ey oğlum, Qozonga barıp vermesen, avuldagına, Kurşidagına da mene degan kızlar var be.
aşık buldum nişletim yüreğimni Sen meni anlamışa üzlesin üzegimni Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Ömür bir olmayın bağrım yüreğim tınlamay Senin iler uylağanı ul hiç anlamay Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde O attırашta kaldım inde iki ut arasına da Bilme yürüme diyen sayın sıyım artağına Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Bir kurda aşık buldum nişletim yüreğimni Sen meni anlamışa üzlesin üzegimni Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğimde Bilmedisin üzmediysen bağılma yüreğime Min başkanı süyen deysin ulğuna yüreğime de Hey! Oğlum uyan, dünya bu. Min bu sorağığa cavab verə almayım dedi Ruslan Temirlanov. Ol maqtanlarga yaratmı ikən. Lakin g'ururlanırlıq işlərim var deyirçi. Dinara da onun sözlərinə qoşuldu. Hit paradımızın birdən bir duet için 1320 nömrəna 091 kodun yolla. Следующий. Собак-то. Нормально? Сидят. Ты победишь. İşemişiz. Alma. Birinci tapqır kurep G'aşık buldum men senga Yüragim yana Xayolin sening kimda Kimda sening o'ylaring Aytingdi menga Yo'qqa do'stim tirishma O'ylarimda әлі сүйу muhabbat tugul Tillagan oltin olma Agar bo'lsa qo'limda Balki ko'z ko'rar Olma baqshamda o'sgan olma Bo'lagida men senga qizil olma Olmayim kerakmi qizil olma Kerakmi iPhone'li oltin olma Olma baqshamda o'sgan olma Bo'lagida men senga qizil olma Olmayim kerakmi qizil olma Kerakmi iPhone'li oltin olma
min singä Alıp birerge yıldız zengin kukardan Agar tilaging bulsa Bula getirmin singä Kumush yaktı ay Uzdurma bakatını Hazır indi muş sizlerge Bu tanışamim İzbatla sizlerini Yüreğim dileklerin Durmuş kaşır Olman bakşamda üsken olma Bula vitamin singä kızıl olma Almayım gerek mi kızıl alma Gerek mi iPhone'lu altın alma Olman bakşamda üsken olma Bula vitamin singä kızıl olma Almayım gerek mi kızıl alma Gerek mi iPhone'lu altın alma Alma kızıl alma Ama bakşamda üsken olma Gel alma Bula vitamin singä kızıl olma Akşanım Ayşin nasıl bıdı minha Yokum yoku tugel Kanatlar kunel Şaşa tipe yürek Sinesini kıtı Olman bakşamda üsken olma Bula vitamin singä kızıl olma Come on Almayım gerek mi kızıl alma Kızıl olma Gerek mi iPhone'lu altın alma Alma Инсаф Гайнуллин журналист булып эшләгәндә күп кешеләргә проблемаларын хәл итәргә булышкан. Әҗерче буларак Инсаф хәйрия концертларында катнашып, кешеләргә ярдәм итә икән. Изге җанлы Инсаф өчен 092 коды белән 1320 номерына тавышлар юллагыз дуслар. Dünya bizni yüdete Birişmeske öyrete Naqıtırırğa Kilgen davullarığa Sığılmazqa sınavlarda Qaygılarda sırhavlarda Üzüne her vakit tuğrı qalırğa Tuğrılar Senin turı yolun Dostlarının nıq kulu Ailənin iminligi Bəxtli bulu mümkinligi Toğralıq Ədiyyədiyin rəhməti Kişilərinin zor hürməti Bu qüdrəti Allah'ının Rizalığın olu onun İki akış yüze külde Işağınlar alar bizge Tuğrı ihlas Məhəbbət qışlarda Ana balasın yarada Qaraşı bilen jılda Şəşək şəşəkə uğrilgəndəy qırlarda Tuğralıq Ol senin tuğrı yolun Dostlarının nıq kulu Ailənin iminligi Bəxtli bulu mümkinligi
чиста булсын, иман нуры белән тулсын, йөрәгең көйләнсен яхшыга. Тугры бул үзеңә, вәгъдә иткән сүзеңә, гаиләңә, дусларыңа һәм Аллага. Тугрылык, ул синең тугры юлың, дусларыңның нык кулы, гаиләңнең иминлеге, бәхетле булу мөмкинлеге. Тугрылык, әтиянең рәхмәте, кешеләрнең зур хөрмәте, ул көдрәтле Аллаһының ризалыгын алу аның. Тугрылык, ул синең тугры юлың. Тугрылык, ул синең тугры юлың, ул синең тугры юлың. Гөлназ Закирова фикеренчә, каһарманлык төшенчәсе бик киң. Кеше коткарам дип утка керү, суга сикерү өчен зур йөрәк кирәк ди Гөлназ. Моңа өстәп җырчы бүгенге көндә намуслы булуның да зур горурлык икәнен белдерде. 3нче урынны яулаган җырчыбыз каршы алыйк. Алмаштырмам иркәм берни белән, җылы карашыңның яктысы, тик син генә янган йөрәгемдә, сүнмәс кояш булып балкыйсың. Иркәм сине назлы карашыңнан, гөлләр чәчәк ата шикелле, әллә шуңа микән алар миңа гөл чәчәкләреннән сөйкемле. Алыштыра алмас карашыңны, сандук ачылы алсу таңнарда, янган йөрәгемә дәва булмас, шишмәләрдә эшкән суларда. Сам сагынам мин шуны да юксына, белсәң иде бәгърем синнән башка
Çiçeklerce süykümlü Elle şuna miken anar miğa Gül çiçeklerinden süykümlü Dostlar, unutmağız, Qədir Hit paradımızın jingişisini siz gənə xəl etəsiz. Yaratqan jişləriniz üçün TMTV kanalının rəsmi tərkimində tavuşları qaldırığız, həm 1320 nömrədə jişlərinin kodunu yollarız. Hit paradımızın kümüş medalyası, alqışlar. Jırların min sağındım Donlar otqan şoqta quşlar kebek Uramlarga шығып қағындым Туған яғым сенің қадіріңді Шитке китке шоңладым Туған туфрақ сенен бір қойшанда Ойырылмасын әдем боласы Туған яғым сенің қадіріңді Шитке китке шоңладым İlnur Safiullin özünün g'ayrəti bilən g'ururlana. Onlar mənim üçün örnək. Əniyim 40 yıl boyu mədəniyyət sarayında işlədi. Bugünkü gündə də avul xalqın tutaqlandırıb yaşayır. Ətiyim kebek maryak bulub xizmət etüyüm bilən şulay oq g'ururlanam. Dijirşi. Absolut lider sizning ekranlarda.
Атыланып яшим Her kilegen күнüge Dünyalarım dimen tügerek Siz tuğanlar Duslar bolganda Vakit öte sizilmi dizerek Bir koyşanmıda Anatılmay Kurgen izgelik Tuğanlardan Nişli minnede Digen şaklardan Duslarım var Kulların suzgan Kukrep kilegen Yağmurları üte Ut yaşınlar yaşınese de Dayanırday Var yakınlarım Yazmışlarım ni kursetse de Bir koyşandan Anatılmay Kurgen izgelik Tuğanlardan Nişli minnede Digen şaklardan Duslarım var Kulların suzgan Alda eli Gelir yazılarım Bal su şeşekler Atır balınıda Başımı imen Ağırlıkka Sikelteli durmuş yolunda Bir koyşanlıda Anatılmay Kurgen izgelik Tuğanlardan Nişli minnede Digen şaklardan Duslarım var Kulların suzgan Bir koyşanlıda Anatılmay Kurgen izgelik Tuğanlardan Nişli minnede Digen şaklardan Duslarım var Kulların suzgan Duslarım var Kulların suzgan Duslarım var Kulların Күңелле яллар, күтәренке кәеф теләп, мин Мөнир Рахмаев сезнең белән саубулашам. Киләсе атнада күрешербез. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты,
Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.